Hayırlı kеш, siz Müslüm televiziyaсын qoraysiz, rayon күлән вакыйгалар белән сезне мин Рима Абзалова таныштырырмын бүгенге чыгарылышта. Мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе, бурычлар билгеле, мөмкинлекләр бар. Чананы җәйдән әзерлиләр, хуҗалыклар урып җыю белән беррәттән көзге чәчүдә алып бара. Игелек кылда, суга сал, район эшмәкәрләре һәм оешма предприятиеләре мәктәпкә әзерләнергә булыша. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген район мәгариф хезмәткәрләренең киңәшмәсе үтте. Киңәшмә муниципаль мәгариф системасын үстерү механизмы буларак бердәм белем бирү тирәлеге исеме астында узды. Киңәшмә эшендә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы вәкиле Лилия Сәхбиева һәм район башлыгы Альберт Хуҗин катнашты. Киңәшмәгә кадәр конференцияда катнашучылар район мәдәният йорты каршында эшләнгән күргәзмә белән танышты. Мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре төрле проектлар әзерләп алып килеп, хыялда булган киләчәк мәктәбе белән таныштырдылар. Аерым мәйданчыкларда кунакларга төрле мастер-класслар да тәкъдим ителде. Август киңәшмәсендә килгәндә, ул бит инде безнең уңышларыбыз һәм алга куелган бурычларыбызны да атап үтелә торган чара. Шуңа күрә без анда фикер алышабыз. Гомумән, менә быел бит әле ветеран укытучыларыбызны да чакырдык. Алар күзлегеннән дә безнең инде эшебезгә бәяне ишетәсебез килә. Инде август конференциясын һәрбер укытучы инде көтеп аладыр. Ул инде узган уку елындагы укытучыларның коллективның эш нәтиҗәләре белән уртаклашу, яңа уку елына планнар кору. Бу көн һәрбер укытучының, һәрбер укучының инде яңа уку елына ала торган старты. Biz инде укытучылар каршында матур максатлар куябыз. Икенчегә нинди эшләр белән эшләргә һәм инде лаеклы ялга киткән укытучыларыбызны озатып, килүче яшь укытучыларыбызны үзебезнең сафларга бастырабыз. Киңәшмә бүләкләү мизгелләре белән дәвам итте. Мәгариф өлкәсендәге намуслы хезмәтләре һәм казанышлары өчен Кояшкай балалар бакчасы тәрбиячесе Роза Исламова, Әмәки мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлнара Хәкимовага Россия Федерациясе мәгариф министрлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Müslüm районының милли эшләр буенча эшчәнлеге белән аларның укыту системасы белән кызыксынып барам. Һәм инде һәрдаим анализлап барабыз. Müslüm укытучылары республикабызда алдыңгы укытучылар, әйдәп баручы укытучылар һәр яктан да тырышлар. Шулай ук Müslüm укытучылары гына түгел, Müslüm укучыларның да нәтиҗәләре югары. Без конференциясы көтеп алынган әйбер, чөнки ул безнең балаларыбызның киләчәгенә бик әһәмият ясый торган чарабыз. Бүгенге чарада безнең менә хөрмәтле ветераннарыбыз катнашты, элекке укытучылар, алар инде барса да менә беренче тапкыр шундый чарада без инде ветераннарны чакырып үткәрәбез. Бик матур чара булды дип әйтәм. Миләшкәй балалар бакчасына Үрнәк балалар бакчасы Россия күләм смотр конкурсы җиңүчесе дипломы тапшырылды. Müslüm гимназиясе укытучысы Чулпан Хайруллина яшь мөгаллимнәргә һөнәри яктан ярдәм итүдәге шәхси казанышлары өчен мактаулы остаз күкрәк билгесе белән бүләкләнде. Киңәшмәдә бер төркем мәгариф хезмәткәрләренә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгеләре бирелде. Остазларга бәйрәмдә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгының район башлыгы, район мәгариф идарәсенең рәхмәт хатлары да тапшырылды. Бәйрәмдә шулай ук дәүләт йомгаклау аттестациясында югары баллы нәтиҗәләр әзерләгәннәр өчен 15 укытучы район башлыгының премиялары белән бүләкләнде. Пленар утырышта 2022-2023 уку елы казанышлары, белем бирү эштәлеген яңартуның һәм аның сыйфатын күтәрүнең актуаль бурычлары турында район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина, укытучылар, район башлыгы Альберт Хуҗин чыгышлары тыңланды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Müslüm телевидениесе. Атна дәвамында август киңәшмәсе кысаларында секциялар эшләде. Müslümнең Кояшкай балалар бакчасы базасында бакча мөдирләре һәм өлкән тәрбиячеләр киңәшләште. Секция утырышы тәрбия бирү процессын оештыруга заманча алымнар исеме астында узды. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина бакчалар эшчәнлегенә анализ ясады, тәрбиячеләрнең чыгышлары тыңланды һәм осталык дәресләре күрсәтелде. Көн кадагында икмәкне югалтуларсыз җыеп алу, кайбер хуҗалыклар урып җыюны төгәлләргә дә өлгерде. Туган Якагра фирмасы эшне тәмамлап, район башлыгына быелгы уңыштан пешерелгән икмәкне тапшырды. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Җыеп пешергән икмәкләребез үзебезнең басуларда. Бик зур рәхмәт. Котлыйм. Уборканың зерновойларны бетерү белән.
Туганьяк агрофирмасы җитәкчесе Раил Җиһанкиров җитәкчелегендәге делегация район башлыгы Альберт Хуҗинга быел җыеп алынган уңыштан пешерелгән беренче икмәкне тапшырды. Район башлыгы агрофирма җитәкчелегенә һәм игенчеләргә рәхмәтен җиткерде. Беренче икмәк, беренче каравай дип әйтәдер, шулай бит инде туганьяк басуында үзебезнең Мөслим районында үскән будайлардан, арышлардан пешерелгән менә шундый күмәчләрне алып килделәр. Туганьяк агрофирмасын тәбрик итәбез инде, бөртекләрне җыеп бетерүләре белән югалтысыз. Һәм инде менә 15 меңнән артык тонна икмәк. Раил Наилулы шулай ук агрофирма буенча башкарылган эшләр белән дә таныштырып узды. Алда торган бурычларга тукталды. Бүгенге көндә инде без Мөслим ягы зонасында менә урып җыю эшләрен тәмамладык. Почти 6000 гектар җирдә зерновой культуралар алынды. Уртача уңыш 24 центнер ярым тәшкил итә 1 гектардан. Елына күрә инде быелгысы елның уңышы белән канәгать дип әйтергә кирәк инде. Бу көнне район башлыгы Намус агрофирмасы хезмәтчәннәре белән дә очрашты. Механизаторлар белән күрешеп, хәлләрен белеште, хезмәт шартлары белән танышты. Эшегездә уңышлар матур гына иттереп җыеп алып, гаиләләрегезгә кайтып, гаиләләрегез сезнең белән горурланырлык булсын, җитәрлек достойный зарплата бирәләр дип ышанам. Шуңа күрә барыгызга да зур рәхмәт. Намус агрофирмасында да урып җыю төгәлләнеп килә. Хуҗалык арпа суктыруны төгәлләп, 1863 гектар мәйданны биләгән язгы бодайны җыюга кереште. Басуда механикалаштырылган отряд эшли. Механизаторлар 3 тапкыр кайнар ризык белән туклана. Шул ук вакытта агрофирмада көзге чәчү эшенә дә керештеләр. Намуслылар бу компанияны да тиешле срокларда башкарып чыгарга йөз тотып хезмәт куялар. Фәридә Ганиттинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Урып җыю белән бер рәттән көзге чәчүдә бара. Туганьяк, Август, Мөслим, Намус агрофирмаларында, эре фермер хуҗалыкларында бу эш яхшы оештырылган. Бу атнада район башлыгы хуҗалыкларда булып, эш барышы белән танышты. Исламов крестьян фермер хуҗалыгының сөренчәк басуында район башлыгы хуҗалык җитәкчесе Илгиз Исламов белән бергә җиргә күмелгән орлыкларның торышын, туфракның томлылыгын карады. Хуҗалык урып җыю эшләрен тулысынча төгәлләде. Бүген алар көзге чәчүдә һәм җир эшкәртүдә хезмәт куя. Чәчүгә керешкәнлек почти бер атналык. Bu günümün 600 hektardan artık kızgı buğday çeşildi. Bütünüsü bu yılga planlaştırabız. 1700 hektardan artık çeşilge. Şunun 1600 hektarı çistapar boyunca. Biz noktalık yazgı kızgı buğday gana çeşebiz biz. 3 türlü sort. Туганьяк агрофирмасы механизаторлары да көзге чәчүне башлаган. Агрофирма югары табын авылы янындагы басуда көзге бодай чәчә. Ел сайын әзерләнеп киләбез. Көзге чәчүгә уборкалар тәмамланды инде. Менә бүген көндә безнең кызыл темпта чәчү эшләре бара. Бүген безнең менә 4нче агрегатны чыгарып ятабыз. Көнгә безнең максат 500 гектарда чәчү. Сорак агротехник соракларны да сыешабыз. Бүген 20 бүген көзге болайлар чәчәбез, арышны чәчүне тәмамлыйбыз бүген. Район буенча көзге чәчүнең барышы әзерлек хакында да белештек. Барлыгы 3000ннән артык гектар мәйданда бөртеклеләр җир куенына салынды. Чәчүне тиешле агротехник соракларда төгәлләргә тулы әзерлек бар. Район буенча 19000 гектарда көзге чәчү уздырырга планлаштырабыз. Аның инде яртысы безнең чиста барга. Даже яртысыннан күбрәге калганнар инде әйтәбез занятие бар. Монда инде без основном борчак культурасын, күпьеллык үләннәрне нәр артыннан чәчәчәкбез. Бүген җир куенына салган орлыклар яхшы чытымнар бирсен. Табигать шартлары уңайлы килеп, киләсе елга мул уңыш җыеп алырга насыйп булсын. Фәридә Ганиттинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада юл хәрәкәте иминлеге комиссиясының киңәйтелгән утырышы узды. Сүз юлларда иминлекне тәэмин итү, юл һәлакәтләре аларның сәбәпләре, юллар торышы турында барды. Җаваплы службалар хисап тотты. 2023 елның бүгенге көненә кадәр район җирлегендә юл транспорт һәлакәтләре саны узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 5тән 3-кә кадәр кимәгән. Аварияларда бер кеше вафат булган, узган ел бу сан 3 иде. Ел башыннан җирлегебездә барлыгы 8 айга 61 кеше өрүл артында эшеп иҗара иткән өчен тоткарланды. Балага беркетмәләр төзелде. Шуларның 8-е хатын-кыз, бу бик аяныч хәл инде. Һәм 8-е шуның кабаттан исерек килеш утырганнар. Балага 264 Уголовный кодекс буенча җинаятьче кузгатылды. Бу кешеләрнең машиналары конфискация ителә инде.
Жиылышта юлларның торышы доими игътибар үзәгендә булуы да ассызыкланды. Жиылышта Мөсин Татшуган юлының 1-200 метр арасына ремонт таләп ителүе проблема буларак күтәрелде. Юлда иминлек таләпләре сакланмау аркасында бу участок шоферларга зур кыенлыклар тудыра. Бүгінгі көндә безнең Мөсинебездә күп кенә юллар салынды, асфальтлар салынды. Шуңа күрә инде менә быелгы 2023 елны 11 километрдан артык осевой линиялар ясадык, 38 пешеход быядык нидән. Һәм инде күп чабалар бит инде. Беренче, икенче, өченче урында кооперативный да, һәм инде объездной ДШЕ кырында безнең ясалды искусственный неровностьлар. Метрей Солоуз Мухан югары табын авылларындагы билим бирү учреждениялары янындагы юлга тизлекне чикләү һәм балалар билгеләрен урнаштыру мөһимлеген дә билгеләп үттеләр. Юллардагы иминлек проблемасы ул һәр вакытта да актуаль булып кала бирә. Чөнки күргәнегезчә юлларда транспорт чаралары күп, алар барысы да барлык юл хәрәкәтендә катнашучылардан да зур игътибар сорый. Һәм инде балаларга моны өйрәтү безнең зур бурычыбыз. Район башлыгы Альберт Хожин утырышны төгәлләп күтәрелгән мәсьәләләр буенча җаваплы служба җитәкчеләренә тиешле күрсәтмәләр җиткерде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. 3 сентябрьдә терроризмга каршы көрәштә бердәмлек көне билгеләп үтелә. Әлеге дата Төньяк Осетияның Беслан шәһәрендә булган террорлык акты белән бәйле. 2004 елда билем көнендә террорчылар мәктәпне камап ала. Террорчылар 3 көн дәвамында халыкны бинадан чыгармый. Фаҗигадә 300-дан артык кешенең гомере өзелә, шуларның 186-сы балалар. Халык булган балаларны искә алып, сентябрь башында террорчылыкка каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Төрле хәлләр турында масса күләм мәгълүмат чаралары аша еш ишетеп торабыз. Фаҗигале хәлләргә юл куймау кисәтү максатыннан мәгариф учрежденияларында әледән-әле рейдлар, тикшерүләр, укыту, өйрәнүләр үткәрелеп тора. Мәгариф учрежденияларында сак хезмәт эшли, көтелмәгән хәлләр килеп чыкканда куркынычсызлык төймәләре дә көйләнгән. Бүгенге көндә җәмгыятебез кайный, тормыш гөрлей, һәм инде алга бара. Шуңа күрә дә безнең көннәребез, һәр үткән сәгатьләребез тыныч булсын иде. Һәм инде шул тынычлыкта барыбызда уяу булыйк. Иминлек мәсьәләсе һәр вакыт актуаль. Безнең Мөслимдә аңа карата яшьләргә барсына да башларында әлләнди уйлар чуалмасын өчен безнең бу спорт ягыннан һәм бөтенләй бердә бар возможностьлар җитәрлек. Любой вид спорты белән һәм форпост ни эшли. Бездә андый әйберләр булмасын беркайчан. Терроризм хәрәкәтенә каршы көрәш бу инде бүгенге чорда минемчә иң актуаль темаларның берседер. Чөнки Беслан вакыйгаларын без берничектән талмыйбыз. Мондый вакыйгалар кабатланып барлыкка килеп торалар. Аңлашыла да бүгенге көндә бит терроризм дигән хәрәкәт халыкара масштабка үсеп әверелде. Экстремистлар һәм террорчылар беркемне дә, өлкәннәрне дә, сабыйларны да аямый. Шуңа күрә бу рәхимсез җинаятьләргә без битараф калырга тиеш түгел. Терактлар булмыйча калмый, булып тора. Нәрсә әйтим, яшьләргә осторожнарак булсыннар. Теге яткан юл кырында яткан пакетларга, коробкаларга внимание обращать бирмәсеннәр. Алар әниләренә кагыла инде. Җик воспитывательләр шулай була. Бер гаепсез кешеләр, ниндидер әхлаксыз җинаятьчеләр тарафыннан Qurban bolalar. Менә шушы аның безнең әхлагыбызга берничә туры килми. Моны күңел бер кешенең дә күңеле кабул итә торган күренеш түгел. Һәм шуның өчен дә без барыбыз да уяу булырга тиеш. Барлык кешеләргә уяулы булырга кирәк. Шуның өчен балалар инде һәр вакытта шөгыльләнергә тиеш. Төрле спорт чараларында, төрле мероприятияларда, компьютерларда утырганча караганда, шундый ниләргә катнашсалар, ибетрәк булыр. Террор фактлары булдырмау буенча илебездә елда 3 сентябрьдә террорга каршы бердәмлек көне билгеләп үтелә. Һәм дә ки шушы көнне билгеләп үткәндә без тагын электән булган террор фактларын искә алабыз. Һәм дә ки бүгенге вакытта аеруча андый фактлар булмасын өчен без чарасын күрергә тиеш. Җирлегебездә елда без терроризмга каршы дигән тема астында акциялар үткәрелә. Әлеге акциядә укучылар да бик теләп катнаша. Беслан вакыйгалары кабатлана күрмәсен. Бер-беребезгә карата игътибарлы булып, төрле милләт вәкилләрен хөрмәт итеп, дуст тату яшәсәк иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Йылдағы Татарстан социаль фонды 2022 елда алар үшін именият кіртімлері көшірілген ішлеуші пенсионерлардың пенсияларын яңадан есепледі. Пенсия көлемі белгілі бір коэффициентқа арта тұрған традицион индексациядан айырмалы боларақ, август айында яңадан есеплеу пенсионерінің қызмет хақы көлеміне бәйлі. Ішлеуші пенсионерлардың қызмет хақларының да именият кіртімлерінің де түрлі болуын есеп қалырға керек. Шуңа көре августта пенсия арту индивидуаль характер йөртә. Ул 3 пенсия коэффициенты белән шикләнгән дип ачыклык кертте Татарстан социаль фонды бүлеге идарәчесе Эдуард Вафин. Именият пенсиясыннан тыш 1 августтан пенсия тупланмалары хисабыннан исәпләнелүче түләүләр, тупланма пенсия, ашыгыч пенсия түләүләре һәм бер тапкыр түләнә торган түләүләр күләме дә артты. Исегезгә төшерәбез, исәп-хисап гаризасыз гына автомат рәвештә ясала, моның өчен социаль фондка мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Яңа уку йылы башлана, ел сайын уку йылы алдыннан мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе оештырыла. Шулай рәвешле оешма предприятие коллективлары эшмәкәрләр балаларга ярдәм күрсәтә. Аз керемле күп балалы гаиләләр ярдәмне сөенеп кабул итә. Бүләк тапшыру тантанасы 2нче ел рәттән балалар сәнгать мәктәбендә үтте. Анда булачак укучылар, уларның әти-әниләре катнашты. Яшәү рәвеше үзгә әйләнгән мәрхәмәтлелек, мохтаҗларга ярдәм кулы сузу кебек күренешләр яңа уку елы якынлашканда тагын да ачыграк күренә. Август айы елның елында киләчәк буын билгесе астында узып, җирлегебезнең күп кенә оешма предприятиеларын хәйрия эшенә, сабыйларга бүләк ясарган ди. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясендә бүгенге көндә инде күп балаларга ярдәм күрсәтелде. Сертификатлар тапшырылды. Шулай инде бүгенге тантаналы чарада портфельләр дә таратыла. Без Иске Карамалдан килдек. Безнең гаиләдә 3 бала тәрбияләнә. Мәктәпкә җыештыру акциясенә чакырылган өчен бик зур рәхмәт. Бик сөендердегез безне. Үзебезнең гаиләдән бик зур рәхмәт әйтәбез. Бик күп еллар дәвамында безнең районда шушы мәктәпкә әзерләнергә ярдәм акциясе үткәрелә. Һәм инде безнең сәнгать мәктәбе коллективы да бик теләп бу акциягә катнашабыз. Инде 2нче ел рәттән бу акция безнең мәктәп бинасында 1 класска баручы балаларга букчалар тапшырып, шундый матур чарада катнашабыз бүген. 1 сыйныфка укырга керүче 20 балага тантаналы шартларда мәктәп кирәк-яраклары тутырылган букчалар тапшырылды. Мәктәп портфельләрен Россия Федерациясе Федераль җыелыш Дәүләт Думасы депутаты Руслан Гаджиев әзерләгән иде. Яңа тормышка беренче адымнарын атлаучы нәниләргә Агромастер җитештерү компаниясе җитәкчесе Илгиз Исламов та җылы теләкләрен җиткерде. Кайбер кешенең күңеле тарырак була инде, кайбер кешенең күңеле киңрәк була. Кайбер кеше булмаса да булышар ул. Кайбер кешенең күп булганда да нигә мин булышырга тиешти? Булышаласың икән, булышырга кирәк. Bizdə aytəndə күп вакытта әйтәләр, бик эшләсен. Әллә ни кешеләр бар. Әллә инде урысча әйтмәкчә жизненный ситуациялар бар. Ул бәләкәй баланың бит аның гаебе юк инде. Районның оешма предприятие коллективлары, игәнәчеләр, депутатлар быел да бу күркәм гадәтне хуплап, 150дән артык балага ярдәм күрсәтте. Хәйрия эшендә зур активлык күрсәткән оешма предприятие коллективлары һәм аларның җитәкчеләренә район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Класс балалары өчен анда барган шундый матур портфельләр тотып, матур итеп әзерләнеп 1 класска бару ул гомер буена исендә кала торган әйбер. Мөселмәндә бер генә кешедә ничектер үзен шит итеп, инде кимсетелгән тирәптәгә тиеш түгел. Бу акциянда шуңа бирелгән, что кем генә булмасын, төрле авыр чираклар булырга мөмкин. Шораны балалар сәнгать мәктәбе укучыларының җырлары бизәде. Бәйрәм ахырында мәктәп буенча экскурсия оештырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимин форум әлеге акциядан тыш хезмәткәрләрнең балаларын да тәбрикләде. Коллегабыз Лилия Шәймиеваның кызы Ралия быел 1 сыйныфка бара. Татмедиа акционерлык җәмгыяте булачак укучыларга мәктәп кирәк-яраклары әзерләде. Канцелярия товарлары белән бергә китаплар, буягычлар, исемле открытка да тапшырдык. Мәктәпләрдә бу көннәрдә белем көненә әзерләнәләр. Бәйрәм үз югарылыгында үтсен өчен оештыручылар тырыш хезмәт куя. Шуңа белем бәйрәмен Мөслим мәктәпләрендә югары дәрәҗәдә үтә. Белем бәйрәме кеше тормышындагы иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Һәм ул аны гомере буе матур хатирә булып озата бара. Елда шушы вакытта мәктәпләрдә репетициялар гөрли. 1 сыйныфка баручы нәниләр бәйрәмгә матур шигырьләрен ятлый, җырлар өйрәнә. 1 сыйныфлар инде иң дулкынланучылар, әти-әниләр бигрәк тә алар инде матур шигырьләрен өйрәнеп, җырлар өйрәнеп, биюләр өйрәнеп, инде мәктәпкә килергә әзерләнәләр.
Biz инде аларны түземсезлек белән көтеп алабыз. Менә 1 сентябрьгә да аяк басабыз инде тиздән. Менә килдек репетициягә. Әзрәк моңсуда инде, чөнки балалар үсте, хәзер аларны зур кеше итәргә кирәк. Алла бирсә, өмет зурдан инде, аларны зур кеше итеп, аякка бастырып, 11 класска хәтле исән-имин генә укытырга инде. Бәйрәм уңаеннан сценарийлар һәр мәктәптә үзгә итеп әзерләнә. Вакытның сизелми дә үтеп китүен җәйне алыштырып килүче салкынча көзге көннәрдә дәлилле кебек. Булачак укучыларның йөзләрендә елмаю балкый, аларга һәр ел фасылы кызыклы. Мен мәктәпкә килдем, үзем дә балачагыма кайттым, оныгымны алып килдем. 1 сентябрьгә әзерлек бара. Балаларга тыныч кына укырга язсын, дөньялар тыныч булсын. Хәерле юл аларга, мәктәп юллары тыныч, бәхетле булсыннар, бәхетле балачак аларга телибез. Җәй буена гып яңа кешеләр туплаганнан соң мәктәпкә киләчәк егет-кызларга уңышлар гына елмайсын. Иң матур, иң күңелле бәйрәм кешене мәктәп юлы аша зур тормышка әзерли. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезнең иманыбызга кайтып тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.